Koram әлі мен аршылай етіп. Яңа ел кешінде мен сені ұрлап кетем. Ұрлап? Қоя? Яңа ғасыр телерадиокомпаниясы өзінің яратқан тамашашылары үшін шираттағы матур сериалын әзірледі. Инде күпләр яратып үлгергән жылы эзли жаннар сериалы турында булыр сүзебез. Мен? Сен бұл айфонның күп матырған чамалайсыңмы? Жүзіне сен неше келесің әлі? Сенің құйрығыңны тұту. Сенің хаққа гына қайтып көрінуі битіңді аның, шулай бе? Шолай. Саша шашуларны жия тұрған ұйышмаға кірді. Сен оларны жиып тозламайлардыр бе? Қызлар, барыңызға да сәлем, мен ұзаққа түгел. Сиңа менен қошарға сәбәп кіне болсын. Ярар, ертегіге қадар. Рахмат. Belki massaj siz yaratkanşı. Камил де үйлемәлі. Нешек болған әлі бұл? Bir генә көн булса да кичке ашка бергә шыйласы бар икән. Әне? Бірер нәрсе булмандыр бит? Нишләп алай дисең? Нишләп әйтмәдin? Нишләп? Нәрсәне әйтмәдің, Луиза? Не болды қызлар? Менә сез инде әлеге сериалның беренче сериясын карап киттегез. Фильмның төп геройлары үзләренә җылы эзләп таптылар микән? Бу турыда сез алдагы сериаларны карап белерсез. Ә менә хәзер без сезгә фильмны төшерү тарихы турында бераз гына сөйләп китәрбез. Камил белән Әминәнең танышуына җиргә төшеп ватлай язган телефон һәм шуның аркасында әрепләшүләр генә сәбәпче булдымы икән? Әллә мәхәббәт яралсын өчен сәбәпләр кирәкмиме? Әминә үзенең сөйгән ярын әкияти бер кыяфәттә, аны очратыр мизгелне исә Салават күпере төсләрендә күз аллаучы, гади, горур бер авыл кызы. Камил ярыйсы гына тәкәбберлеге дә, шибәрлеге дә, бойлыгы да булган, тормыш ямен әлегә дус кызы Индира белән төнге клубларда, кафе, рестораннарда күңел ачуда гына күргән бер шәһәр егете. Әгәр Әминә егет утырган машинаның кара тәрәзәсендә үз чагылышын күреп, көзгә итеп төбәлмәсә, бәлки Камил ярату дигән җылы хиснең барлыгын да белмичә яшәр иде. Әминә, мен сені яратам. Иштәсің? Яратамыз. Сценарийны язганда нәрсәләр күздә тотылса, геройлар ничегрәк күз алдында тотылса, барысы да экранда нәкъ менә уйлаганча пәйда булдылар. Бу фильм менә яшь аудиторияны тыйынды алдына үзен тартты һәм шуның белән бик отышлы дип саныйм. Яшьләр шул хәтле акыллы, белемле, һәм беләсезме, алар тәрбияле. Шул хәтле менә безнең фильмда катнашкан балалар турында тәрбияле балалар дип әйтә алам. Бу тәрбия гаиләдән килә. Бик күп кешегә ошады дип беләм, чөнки бу фильмда бик күп проблемалар күтәрелгән. Мәхәббәт проблемасы, ата-аналар проблемасы, балалары чит илләрдә яшәүче ата-аналарның хис кичерешләре. Аңлашылды. Саташамыймыш, Бәйрәм көннәрендә күңелләрне җылыта торган сериал. Мәхәббәтне табу авыр. Оны саклап калу тагы да авыррак. Ләктең сен мәхәббәт капкынына. Біз бит сенің белән 14 яшьтән бер-беребезгә гашыйк булып, яратышып йөргән кешеләр. Хаталарны төзәтергә соң түгел бит әле. Җылы эзли жаннар. Яңа гасыр каналында карагыз. Һәр актер өчен фильмда төшү ул ниндидер зур вакыйгадыр минемчә. Җылы эзли жаннар сериалында төшкән актерлар өчен бу ничек истә калды икән? Үбешү сәхнәсе, мәхәббәт сәхнәсе. Чөнки менә съемкалар вакытында булганда, ул соңгы сәхнә иде, ул без карда ята идек. Ул вакытта стенд камера тора, звукорежиссер белән микрофоны белән тора. Шул вакытта Хрида режиссер Нурания апа торалар, әйдә үбеш дип. Һәм шул вакытта Илвина да юк, үбешмим мен белән дип торган вакыт. Иң кызыгы миңа булды шул менә кадр артындагы Әсгать Хисматовны сыйпау. Чөнки ул безнең бик оялчан кеше. Мин рәхәтләнеп сыйпадым да сыйпадым. Хатыны көннәшерлек бер нәрсә дә булмады. Андый кинога төшкәндә дә, спектакль уйнаганда да андый әйберләр булмый инде бу. Барыбер бер-береңне әйтик жаратасың. Без менә кучаклаштык, тик су ниткәндә дә бер-беребезгә дә сүзләр әйтештек. Булай түгел, әйтегел. Кешене барыбер ышандырырга кирәк бит, ир белән хатын булганны.
сәхнә артында әлбәттә без менә шулай кочаклашып та тордык. Ул әлбәттә съемкаларның иң беренче көне. Мин ул көнне Бауманада үземнең әтиемне Линиза белән күрәм. Ул сәхнә миңа бик ошады. Мин аны чын күңел белән үземнән чыгардым. Бер шундый сәхнә булды, нык салкын көн иде инде. Хәтта Нурай үздәсенә төшер. Минем менә шулай битне тәмамлый торган сәхнәм бар иде бу Бауман урамында. Без анда шул хәтлек зак төшердек, һәм шуны әйтергә кирәк. Төшердек, зак итеп төшердек, бер 15-20 минутлар төшердек. Бүтән нәрсә төшеп беткән дигәндә генә безнең звук тавыш яздыра торган режиссер чыгып килә. Булдымы ни төшерәбез менә ди. Бу безнең тавыш бөтенләй язылмаган булган. Бу декабрь аеның иң салкын көннәрендә булды бу съемкалар. Ә без Линиза белән шушындай җиңелчә генә курткалардан, ялам баш, җиңелчә генә җәйге ботинкалардан үзәкләргә үтте суыклар, колаклар өзелеп төшә дип торам. Матур, ялтыравыклы тормышны гына өстен күреп, башка берәүгә кияүгә чыккан Линизаның беренче мәхәббәте Зиннурны уйлап тилмерүе моҗара эзләүме? Әллә саф хисләрне байлыкка алыштыруның үзенә күрә бер җәзасымы? Зиннур, син бит бик горур идең. Менә хәзер дә бер дә үзгәрмәгәнсең. Әмин менә монда синнән бер тамчы ярату сорап басып торам. Гаилә кыйммәтләрен өстен күргән Зиннур тәүге мәхәббәте белән күзгә күз очрашкач, үз кыйбласыннан тайпылмасмы? Зиннур? Линиза. Аларның мәхәббәт тарихы шул сорауларга җавап эзләү ул. Линиза. Сау бул, яме? Нәфрәттән генә түгел, дуслыктан да мәхәббәткә бер адым. Адилә белән Наил, Индира белән Айдарның берләнеп килгән мәхәббәте шул хакта сөйли иде. Так, уйларга ярты минут. Барсаң иртән. Җәяүме? Җәяү. Тик башта суши барга кирип, роллар ашап чыгырбыз. Менә суши это хорошо. Видеозвонок аша төнге сәгать 2-дә шалтыратышып. Без аны уйнадык һәм инде кабатладык репетиция ясап. Иң авыр момент булды ул фотосалонда, момент Әминә белән. Чөнки анда миңа туры килде бик усал. Син деревенская дура. Үз урыныңны бел. Камил он мой. Бик шундый әшәке кызны уйнарга. Кем мине белә? Гаиләм, дусларым, менә сез инде сез беләсез, мин бер дә андый түгел. Мин теге үземнең ролем Айдарны уйнагач, мин Регинаны яратам үз шул роль буенча инде. Безнең бер сәхнә булган, дискотекадан соң мин аны артыннан чабып, аңа инде үземнең хисләрем турында аңа признаваться итәм. Мин аны яратам дип. Что син вообще допрос аласың? Чөнки син миңа ашыйсың күптәннән. Аграр университетінің общежитиесі қырында. Мен анда қатып бітіп, екі қызны қаршы алдым. Дұрысын еткенде мен анда ойнап та тұрмадым. Мен анда шынап та бик қаттым. Қызларына күттім, алар келіп шықтылар. Ну сіз ұзақ, қазір шығабыз дегенге 1 сағат өтті бұғайынды. Елама, ярсыма, син үзең ғайыплы. Мин ғайыплы. Нәрсе, Камил дә идем әллә. Ничек булган әле бу? Бер генә көн булса да кичке ашка бергәләп җыеласы бар икән. Әйе, Индира. Эш дип, дөнья куу белән генә мавыккан Ришат һәм Луиза мисалында
кеше гомеренең санаулы көннәрдән генә торганына инанырга мөмкин. Сөйләгез, ничек? Yarabbim. Луиза, сен не үшін шуны бізден ешірге болдың, Башыма сыймый, не үшін, не? Ол бит менә исеме дә аның жылы эзли жаннар ди. Аның хатыны ниндидер жылы эзләп йөри. Бу аның ире бөтенләй эшкә баткан. Бүтән эше тәгәрә барсын. Ул аны күрми дә, билми дә. Нишләп әйтмәдең? Нишләп? Нәрсәне әйтмәдең, Луиза? Ни булды, кызлар? Әнинең кайгысы белән уртаклашу моменты булды. Чөнки миңа да шул хисләрне, шул авырлыкны үзем аркылы үткәрергә туры килде. Авыр тема, ләкин ярый Аллаһ шөкерне ул шушы сериалда ул бик уңай гына. Әйбәт кенә килеп чыкты теге. Минем персонаж ул авырудан чыга. Бала чыгасым ан бите. Бәйрәм көннәрендә күңелләрне җылыта торган сериал. Ләктең син мәхәббәт капкынына. Сингел койнар баш белән уйлыйсың, дустым. Мәхәббәтнең күзе сукраның. Кайсы вакыт акылыңда тумалый. Мин кичкенә бала түгел. Жылы эзли жаннар. Күрәмсез, тимерне кызуында сугарга яратасыз. Берәүгә дә сер түгел, күп кенә яшь шибәр кызлар һәм егетләр кино йолдызлары булырга хыяллана. Ә безнең режиссерлар сезнең бу хыялыгыз турында каян белергә мөмкин соң? Әлбәттә, инде бу чиракта безгә социаль шелтәрләр ярдәмгә килә. Без менә шулай эшләдек тә. ТВ Инстаграмында һәм шулай ук ТНВ каналының официаль контакте төркемендә яңа сериалга кастинг игълан ителә дигән белдерү элдек. Нәргә бетердең институт? 94 елы. Яшьли. Автоэлектрик. Кемне ни тәгәрмисез? Наил. Икенче елда. 2000. Эльвина. Фәрхәт. Эльвина Насыбуллина. Qarab qalmışa dusqayım. Күзләреңнән. Иртәгә зачет. Яңа гасыр каналының әлеге зур студиясына кастингка 200-дән артык катнашучы килде. Һәм шушы 200 кешенең бары тик 6-сы гына фильмда катнашу бәхетенә иреште. Кастинг тамам. Менә без исемлек тезеп утырабыз монда. Зур-зур сораулар куеп, шулай бит әсгәрәбый. Кастинг дигәннән шулай бер искә төшә, менә әйтәм бит. Мин ни әйтәм, ничек булар киләләр микән шул хатты кеше? Бөтен кинода төшәсе килә әсгәрәбый. Мин менә шуңа шаккатам. Ничек уйлыйсыз? Бик күп кызлар килгән монда. Шул кадәр күп кызлар, җегетләр азрак. Җегетләрнең Бит инде бөтен җирдә шулай. Каягына карасаң да кызлар, егетләр юк. Ләкин барыбер фильм ТНВ каналында күрсәтеләчәк. Минем фильмнарда катнашканым юк иде. Ул минем күптәнге хыял иде. Ниһаять, менә Аллаһ Тааланың амин дигән вакытына туры килеп, мин бу фильмда төштем. Тормышта бөтенләй бер-берсен белмәгән ике актер фильмда очрашалар. Фильм сценарийсы буенча алар бер-берсенә гашык була. Һәм моннан соң нишләптер күп тамашачы аларны бергә дип уйлыйлар. Әминә белән Камил тормышта да бергәме? Менә ул сорауны күп кеше бирә, күп тамашачы бирә, ләкин бу сораунын җавабы безнең фильмның кичкенә генә сире булып калсын. Жылы эзли жаннар фильмы 5 сериядан тора. Уйлап карасак, бу бары тик 4 сәгатьлек эфир вакыты гына. Ә фильмны төшерү өчен күпрәк вакыт таләп ителә. Бу көн дәвамындагы иҗат процессы. Һәм әлеге фильм төшерү процессында кадр артында бик күп кызыклы моментлар кала. О, Рушан Тимир типи. Тимир Яныч.
Работаем. Тукта башламадык бит әле. Пишешь? Да, пишу. Давай. Да, окей. Сен байып алдың. Телефон мында чыпып түшмәді. Біз қол ғана жауап тұрмыз. Что-то реакция очень плохая была. Реакция очень плохая была. Все? Что там сделал? Ну-ка. Плюнула? Покажи. Камиль. Хадис. Ау. Nasıl sileyim? Sen de sen ne şeysin? Ну нормально же было. Далеко туда не уходите. Направо не уходите. Мына bu yakka gitmeniz. Бар сюрпризler. Таптыр тағамын сөйлеймін дәлі. Эй, Паузын ясарға қошты. Кішкенеден қозанны сағынып, миңа кіл шул хақта. Гадәттә, режиссер сұрауы бойынша фильм үшін махсус жыр яздырыла. Бу очракта да шулай килеп чыкты. Режиссерыбыз Нурания Жамали талантлы, яшь һәм өметле композиторыбыз Зөлфәт Вәлиуллинга «Җылы эзли җаннар» сериалы өчен җыр язып бирүен сорады. Ең бірінші болып бүтін фильмға музыка язғанша, бірінші болып язылды әлбәттә жыр. Жыр язылды, ул бик русча әйтмешләй методын проб и ошибок диләр бит инде. Төрле алымнар кулланып, миңа калса бу жыр тамашачыларның күңеленә бик ятты, ошады. Иң соңгы күренеш безнең мәхәббәтебез. Ул минем яным, ул мине авылга эзләп кайткан моменты. Бу тормышта һәр кемнең җаны җылылыкка мохтаҗ. Ул җылыны эзләп, күңел мәхәббәткә сыена. Тик мәхәббәтне табу һәм тану гына түгел, аны саклап калуда шактый авыр. Уларымнан багып юрамагыз, сорамагыз ничек диеп хәле. Мәхәббәтне эзләп җылы эзләп, учларымда учак яккан әле. Мәхәббәткә табынганнар минем хәлне бәлки аңлар. Ак бураннар кышында җылы эзләп йөри җаннар. Ак бураннар кышында җылы эзләп йөри җаннар.